oynatma. Sen elmetten. Әйе. Üç türlü fakt elmetke barıga kirek degen. Или kirek tuğun. Alayda bulamam Мен ki. өзім әлмәтке бик сирәк керем, һәм әлмәттән киткәннән соң анда бик кайтмыйм. Бәлки ул ниндер теге үземнең шәхси әйберләр белән бәйледер, ләкин мин әлмәткә театр өчен килергә мөмкин дип әйтә алам, чөнки анда бик әйбәт театр бар һәм бик әйбәт спектакльләр карап була. Аннан бәлки анда яңа ниндидер матур күперләр, шундый матур архитектура булырга мөмкин, шуны күрергә һәм инде зур Татнефтьне күрергә. Кая Татар нефтен барлыкка китерәләр, алалар дигәндәй. Анда күреп була шундый вышкаларны, сопкаларны, шуларны барганда шуларны күреп барырга мөмкин. Менә шул өч фактор инде. Мин үзем теге әллә ни әлмәтне яратам дип әйтә алмыйм. Şan. Чын. Менә бит. Шундый кешеләр бар икән. Мин монда мураллар бар икәнен беләм. Кара Куз фестивале көчле икәнен беләм. Һәм шуннан да Әлмәт театрын бөтен кеше мактый. Казанлылар белән бергә бер рәттән тора торган шундый көчле театр дип сөйлиләр. Әйе. Анда синең әниең эшли. Әнием, әтием дә эшләде анда минем. Кемнәр бу? Артистлар булып икесе дә. Син династия булып чыга. Әйе. Син димәк, кичкенә чагыннан инде бу артистлыкка кирип киткәнсең һәм бөтенләй икенче вариантны күрмәгәнсеңдер дә әле. Мин икенче вариантларны күбрәк күрдем. Ләкин бер спектакльгә гашыйк булып, шул мине тартып китерде театрга киридән. Мин әти-әниемнең тормышын күрдем һәм артист булырга теләми идем, чөнки аларның тормышы авыр, рәхәт түгел. Шуңа күрә мин Ял көнне дүшәмбе генә дигән, или кайсы көнне ял көнне? Дүшәмбе генә, ләкин ул дүшәмбене дә күп очракта алалар. Репетиция белән. Әйе. Синең үзеңнең вакытың бөтенләй юк диярлек. Аны шулай яратырга кирәк инде спектакльдә, Әйе, театрда эшләр. яратырга кирәк һәм фанат булырга кирәк дип уйлыйм инде мин. Кайчан үзгәрде соң ул моментың? Мин Галиәскәр Камал театры Әлмәткә килде дә һәм Кара Шикмән спектакле уйнадылар алар. Кара Шикмәндә Ләйсән Рәхимова дигән актриса Куян образын башкара иде. Аның образына гашыйк булып һәм бу спектакльдә уйнарга теләп, мин театрга бардым. Кара Шикмән бит ул бит классик спектакль дип Түгел. әйтмәсен. Юк. Мин бөтенләй ул беренчедән бию, җырлар белән, име костюмнары күп анда. Әйе. Анда барысы да ничектер матч дип әйтәләр бит менә. Бөтенесе дә бер юлы әйбәт килеп чыккан. Актерлар да шәп, бөтенесе дә берсендә теге бүлеп алып булмый. Анда җырлар да әйбәт, чөнки композитор шәп ул. Сез беләсез инде, ул Америкада яши, ул монда килеп музыка язды. Аннары пьесасы әйбәт, бөтен нәрсә инде, Сән декорациялар. яшәгән караганда? 16-17. Именно шул бит сайлый торган вакыт булган. Әйе, сайлый торган вакытта булды һәм Фәрит абый ул елны җыйды курсны. Ул җыймаса, бәлки мин бармас та идем. Аның курсына Синең мастерың Фәрит абый булышы. Әйе, Фәрит Бикшентаев. Нинди авырлыклар бар Фәрит абый белән Фәрит Бикшентаев белән эшләүдә, өйрәнүдә аны? Ничә син авырлыкларын, укуда. Нигә авырлыкларын сөйлим, чөнки аның халкын беренче тапкыр күргәнем бар, шуңа күрә шундый ашаган ул дип уйлап куйдым иштән генә. Мин вообще театраль өлкәдә ул кадәр җиңел кешеләрне күргәнем юк. Чөнки минемчә театрга травмасыз кеше килми, иҗади кеше алар травмалы булалар инде. Һәрбер кешенең үз ние бар инде, җайсызлыгы дигәндәй. Җайлаша белсәң, аны аңлый белсәң, һәрбер кешедән полезный дип әйтәбез инде информация алып була һәм кемнәндер кирәкмәгән информация алып була дигәндәй. Үзең ничектер җайлаша алсаң, андый кеше белән дә эшләп була, мондый кеше белән дә эшләп була. Фәрит абый белән дә җайлашып була. Аннан ниндер ул бик күп укый һәм шуңа күрә ул безне бик күп укыта иде һәм музыкаль ниндер вкус прививать итә иде. Менә шулары өчен мин менә рәхмәтле Фәрит абыйга. Башкасын инде әйтеп тормыйм. Безнең шәхси эшебез. Чөнки минемчә бар шундый әйбер, һәрбер нәрсә урынында әйтелергә тиеш. Һәм син ниндер претензияң була икән, аны кешенең үзенә әйтергә кирәк. Әйткәнең бармы син? Әйткәне бар инде, мин аны әйткәнем бар, монда сүзләрне шуңа күрә мин кабатлый алам монда да. Или син аңа әйтмиш йөрисеңме? Юк, без сөйләшәбез, ләкин әле теге зур теге ниндер сөйләшү булды дип әйтә алмыйм. Ниндер претензиялар бар, алар булмый мөмкин түгел. Минемчә һәрбер артистның бар һәм күбесе аны әйтми. Мин теге вакыт якларын әйткәнем бар һәм Фәрит абыйның да ниндер берсендә ул миңа син җырлый белмисең диде. Син җырлама диде.
Һәм бер вакыт алар шундый кастинг кебегрәк әйбер үткәрделәр. Мин анда кердем, һәм җырлый башладым да мен әйтәм, "Ә сез нигә мине җырлатасыз? Мин бит җырлый белмим", дидем мин аңа. Сез шулай дип әйттегез. Ул инде оныткан. Яныткан. Мин шулай дидемме? Гафу ит, мин алай итәргә тиеш түгел диерәк әйбер әйтте инде ул миңа. Ул кеше алдында булды, ул теге яшерен дә булмады инде. Менә шундай әйберләр булгалый. Фәрит абый җиңел кеше дип әйтә алмыйм. Аның чөнки иҗатта шундый озак бер урында утырган кеше, ул бер кайчан да теге җиңел булып кала алмый, конфликтлар була һәм ул табигый дип саныйм. Минемчә, конфликт ул алга баруны аңлата. Конфликт юк икән, алга барыш юк. Юк, ул бит беләсеңме, кешене я син яратасың, я яратмыйсың, я эмоцияләр тудырырга тиеш кеше, име? Әйе. Ул начар эмоция тудырса, мин Фәрит Рафкатовичны бик яратам. Начар эмоция тудырырга өлгерә ул секундында, но синең барыбер шундый тулы мәхәббәтең, хөрмәтең аны бер кая китми. Син барыбер аңлыйсың. Менә бу ситуациядә бүтәнчә әйтә алмады, булдыра алмады. Чөнки минем ситуациям ничек булды? Ул пресс-конференция иде, журналистлар килгән һәм блогерларны чакырганнар, блогерлар арасына мин генә килдем дә, мин бит инде блогер, миңа пресс-конференцияга килгән кешеләр фотога төшерергә кирәк. Ул бәйләнмәде диде. Миңа бит чыгарырга кирәк. Мин бит сезнең хәреф кенә сүз генә язып утырмыйм. Миңа картинкасына күрсәтергә кирәк. Бәйләнмәгән диде. Блин. Тагын киләм, менә бу пресс-конференцияга иштән уйладым да килдем инде, әлбәттә киләм, йөрим. Ләкин шундый кеше булуы мин беләм, бу шундый. Тагын мин беләм, сен Славутский да шундый авыр холыклы режиссер икәнен. Аңа да кастингка килгән дус кыздарым сидер, биеп тә күрсәттем, җырлап та күрсәттем, этюд та күрсәттем. Что-то мало, я чуть не хватает, дигән була дим идем. Ну мин әле ашлар пешерә беләм дип әйттем ди. Нәрсә әйтерсең инде, нәй эшләгән име. Шундый алар әзәк кенә топтап китеп карыйлар, танк кебек узып китеп карыйлар артистлардан име, минемчә сыныр микән, сыгылыр микән дигәнне тикшереп карар өчен име? Ансы бар, ансы бар. Белмим, ниндер аларның максатлары нидер, ләкин андый бер бар. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкастыздан я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Болгар радиосында, я Ями Music лейблының площадкаларында. Без бу подкастка чакырабыз сәләтле һәм билгеле шәхесләрне. Бүген бездә бик матур мөлаем кыз килде. Ул да булса Ләйсән. Ул безнең Камал театрының артисткасы. Дөресме? Әйе. Тагын нәрсә истәп була? Үзең турында әйткәндә. Минемчә, мин менә бүген подкастка килгәндә шундый зур теләк туган идем. Мин театр артисткасы түгел, менә Ләйсән буларак килермен дип. Бәлки шулай кызыграк булыр дип уйлаган идем. Чынлап, син Ләйсән генә иде, Ләйсән белән сөйләшәбез бүген. Менә ул миңа комфортрак булачак. Ярар, яхшы. Ләйсән нәрсә белән шөгыльләнә? Менә иң яраткан бер эштән кала мәсәлән, яки эшендә сөйләсәң буламы, да норма. Ну, истәп җибәрәбез. Ул минем тормышымның бер өлеше дип әйтик инде. Мин үзем бик каты сәяхәт итәргә яратам. Мин бер көнне дус кызыма әйттем, мин тормышта сәяхәт итүдән дә нәрсәнедер ныграк яратам дип әйтә алмыйм әлеге көнгә. Һәм мин яратам шигырьгә. Хәтта шигү белән акча да эшлим. Миңа заказлар килә, мин шигүгә өйрәттем. 1 ел буе кул эше мәктәбендә эшләдем. Һәм Мир белән түгелме? Мир белән бергә. Әлеге вакытта бер ресторан өчен берничә эскәтер чиктем, анда аларның формасын шундый әзгенә чигеп алдым. Зәңгәршәл спектакленә карасагыз, анда бүтән чигелгән әйберләр минем кул белән чигелгән. Менә бит яңадан барасы була инде хәзер. Ел саен йөрисең, ул зәңгәршәлгә хәзер шуны күрер өчен барасы була. Менә. Аннары мин кешеләр белән аралашырга яратам. Инглиз телен өйрәнәм, әле дә өйрәнәм дип әйтә алам инде. Мин 7 ел аны өйрәндем, ләкин әле дә шөгыльләнәм, әле дә китаплар укыйм инглизчә һәм аралашырга яратам. Башка ил кешеләре белән аралашырга яратам. Минем дусларым бар Италиядә, Япониядә, шундый төрле кешеләр белән аралашырга яратам. Гел бер урында басып тормаска, кайдыр алга барырга яратам. Син менә үзең йөрисеңме сәяхәт итеп, яки дусларың белән җыелып барасыңмы? Кайсы формат сиңа күбрәк ошый? Мин бик зур компаниялар яратмыйм. Мин үземне интроверт дип тә әйтә алам. Чөнки зур гастрольләрдән соң мин вообще качып өйдә утырырга яратам 1-2 көн. Әле бүген икенче көнгә килдем, үзем аптырап. Булай мин сәяхәт итәм. Бер үзем дә барганым бар.
Ләкин ул илдә я берәр дустым булса, менә мин Америкага барганда минем анда дустым яши аның янына бардым. Башка 1-2 илгә генә бер үзем бардым. Бер үзем барга бераз куркыныч, ләкин рәхәт. Бер дус белән, я 2 дус белән яратам барырга. Менә соңгы 2 елны мин бер дус кызым белән йөрим. Ул шундый ук минем кебек тыныч, шундый үзенең рутинасы белән шөгыльләнергә ярата. Мин дә шулай иртә белән торып, анда зарядка ясап, нәрсәр. Сәяхәт итсәң дә ниндидер көндәлек эшләреңне эшлисең инде. Әйе. Мгм. Һич шиксез, чөнки аны эшләмәсәм, мин үземне ничектер курка башлыйм мин нәрсәдәндер. Рутинаны башкармасам, миңа алай рәхәт түгел менә. Сен курка сүзен әйттең беләсеңме? Кашын әле тагын беренче әйткәндә, ул булды үзең генә сәяхәт итү курктыра дидең. Нәрсәсе белән, нәрсә курка? Менә белмим, ничек аңлатырга, менә иртәнге 3тә син аэропортта бер үзең утырасың, и шундый әбинең сүзләре искә төшә. Күте кычыткан, Әчтерханга барган, шундый сүзләр искә төшә Шым дә. туа башлый. Шумая, шундый. Анда әллә нинди әйберләр әйтә әби. Йөрисең инде шунда, шундый әйберләр, һәм барысы да күңелгә килә башлый да куркыта башлый. Юк, менә барыбер, аның бит ниндидер булырга тиеш чыганагы. Мин мәсәлән нәрсә куркыта? Мин ир-ат булып туган булсам, мин әйтәм, бөтен җиргә дә үзем генә йөрерим. Шундый рәхәт булыр ул. Бер кеше бәйләми, итми. Кыз булганга күрә куркыта. Сен true crime карыйсыңмы әллә? Юк, бөтенләй карамыйм. Мин тормышым true crime. Юк, мин ансыннан курыкмыйм, мин куркам теге, була бит хәлакәтләр. Самолетлар төшү дигәндәй, Ансы түгел. Менә берәр илгә барасың, самолет төште дә син бер нәрсә күрмисең, сизмисең кебек. Менә син берәр илгә барасың, берәр хәлакәт була синең белән, яныңда бер таныш кеше дә юк. Хатын кызмы, ир-атмы ул, кемдер синең исемеңне әйтергә, синең кайда икәнлегеңне әйтергә. Берәр кая анда юл хәлакәте буламы ул, башка хәлакәт буламы ул, анда теге су янында буламы ул. Менә шул вакытта ничектер ярдәм итүче кеше булмас кебек тоела бераз гына. Булай мин чит илдә һәр вакыт үземә компания табам. Алар һәр вакыт әйбәт кешеләр. Әйбәт кешеләргә әйбәт кеше тартыла дип әйтәм инде. Дөрес. Әле әйтәләр, менә син яшәгән җиреңдә нинди кешеләр белән аралашсаң, барган җиреңдә дә шундыйрак кешеләр белән аралашасың. Чөнки ул бит инде синең ниндидер мөнәсәбәтең кешеләр белән. Ул мөнәсәбәт башка илгә дә күчә. Син башка илгә үзеңне үк алып барасың. Янсы да бар. Мин син сәяхәт турында әйттең дә, мин шундый яратам сәяхәт итәргә. Мин гел сорыйлар. Син кая яшисең хәзер? Мин әйтәм, әлегә Казанда, әлегә Севастопольдә. Мин бер качан да әйтмим, менә төгәл монда яшим дигән сүзем юк минем. Чөнки мин иртәгә Казахстанга күчеп торырга мөмкинмен. Чөнки мин анда яшәп буласым килә. Мин сәяхәт итү түгел, менә яшәп алу форматын яратам. Менә ул минем хыялым, мин яшәп баласым килә берәр илдә. Кайсы илне син ошаттың инде хәзер? Яшәп алыр өчен. Австрия, иң яратканым Австрия булды. Европада димәк. Европа, гомумән миңа күбрәк Европа ошый. Мин үземне Европа кешесе дип саныйм. Һәм йолдызнамә буенча да мин Европа кешесе дип саналам. Мин үзем яратам Австрияны, Венгрияны бик яратам. Ләкин менә хәзер торып анда китәрмен дип әйтә алмам. Беренче чиратта бәлки мин Каш дигән шәһәрдә яшәп карарга теләр идем Төркиядә. Төркиядә Каш, әйе. Ул Европага охшаш дип тә әйтә алам мин аны, ләкин ул шундый ниндидер җылы, ниндидер шундый кечкенә генә шәһәр, интровизга туры килә торган дип әйтер идем. Менә шундый шәһәрдә яшәп карар идем башта. Ләкин аннан күчәр идем Европага. Бит синең тормышың бары бәйләнгән инде монда. Минем бәйли мәсәлән ир-атлар, сине эшең бәйләп калдыр. Син бит онлайн эшли торган эш түгел. Минем онлайн эшли торган эшкә өйрәнәсем килә. Ләкин белмим ничек аны булдыр буладыр, чөнки мин компьютерга тотынган сайын мин аны блокировать итәм, янда берәр башка җиргә басам. Вообще компьютер миннән курка, мин аннан куркам. Без шундый әлеге вакытта начар мөнәсәбәттә, шуңа күрә начар түгел, курку мөнәсәбәтендә, шундый абьюз мөнәсәбәтендә шуңа күрә. Планнарында бар инде, димәк. Син гомерлеккә Казанда син үзеңне гомерлеккә күрмисең. Юк, күрмим. Мин кайчак инде теге хыялларымда уйлыйм да, аннары теге урын таба алмагач, эш таба алмагач, инде шундый мәйтәм картайгач бәлки китеп булыр дип тә уйлыйм. Бәлки картайганчы, бәлки менә бу 1-2 елда
Әйтәләр бит, син теге фикерне җибәреп, аның турында бик каты уйламый башласаң, Әй галәмгә җибәрәсең дә укайдыр. Ой, син минең обожаю. Кара, менә син сәяхәт иткәндә, менә син уйлар белән сәяхәт итәсең бит инде, име? Килеп җитеп, у җиргә, име, шок каттырган әйберләр булдымы? Бөтенләй параллель фикер барлыкка килүе, мәсәлән. Һәр илдә шулай. Һәр илдә үз җайы бар. Мин аңа ничектер яраклашырга тырышам һәм мин бик яратам аларның культурасы белән бергә яшәргә. Хәтта менә Төркиягә килгәч бит инде алар бик охшаш кебек, ләкин шундый татар сүзләре бар икән, аларда ул иң начар сүзләрнең берсе булган икән. Нинди мәсәлән? Ерак сүзе. Ерак сүзе аларда икенче мәгънәдә. Икенче мәгънәдә һәм бик начар мәгънәдә. Мин аны һәр вакыт әйтә идем. Без ерак барабызмы? Еракмы әле? Гел шуны әйтә идем. Ә ул бик начар сүз икән аларда. Кем белгән, кем белгән. Кем белгән. Тәрҗемәсен анасы әйтербез. Я Google-дан карармын. Һәм менә Колумбияга баргач, бераз гына шүрләтте. Анда криминал шундый, без отель яшәйдек ни янында, Черчилльнең резиденция. Сыны. Юк, сыны янында һәм һәрбер иртә белән без чыкканда аңа я краска сибелгән, я кичкенә генә демонстрация була иде аның сыны янында. Һәм мин аны аңламый идем. Нигә шулай? Нигә ул сынны алып ташламыйлар инде айса, шамы икән инде. Һәм аларда якшәмбе көнне алар этләрен алып чыгалар урамга һәм сәбиттә йөриләр. Ул көнне үзәк урамнан бер машина да йөрми. Этләр, кешеләр һәм сәбитләр. Менә бит. Бер нәрсә дә юк анда. Шундый кызык, шундый рәхәт, чөнки син үзеңне ничектер кызык тоясың, чөнки бәйрәмгә ошаган ул көн. Бөтен кеше чыга, Атна саен бәйрәм көн. Блошиный рынок ачыла анда. Мин анда үземә шундый кул эшеннән эшләнгән гамак сатып алдым. Әлдә ята ул, бер тапкыр да кулланган юк. Ләкин андагы менә вайб дип әйтәләр бит инде хәзер. Шундый вайб. Шундый, аннар Италиядә ябалар да куялар ишекләрен, эссе көнне эшләмиләр һәм Сиеста митнәләр. Сиеста. Мен шундый белән яратам. Доминиканада. Менә Алла кушса килермен. Алла кушмаса килмим. Алар килмәскә дә мөмкин эшкә. Чөнки бүген аның Алласы кушмаган аңа. Шундый рәхәт. Минемчә ул менә бездә бит гел ашыгабыз кайдыр нәрсәдер. Анда Без трудоголик кытышкышы. Вообще Рәсәй үз сүзендә тора торган кешеләр иде без. Вакытын карап йөри торган кешеләр. Анда алай булмаска да мөмкин. Менталитет ике төрле. Шуңа күрә урын гына кирәк, туры килмәскә мөмкин име? Кешенең менталитеты да туры килергә тиеш, күчеп китер өчен. Дөрес. Вот. Мин менә Кытайда булганда, име, битем гомердә дә шулай әйтмәмен дип тоелалар. Мин бөтен халыкларны да яратам, аңлыйм кебек. Ләкин Кытай менталитеты миңа туры килми. Сиңа ошаймы? Нәкъ шулай. Мин нәкъ шулай әйткәнем, мин бер кайчан да бер милләтне дә яратмыйм дип әйтмим, һәм бер кайчан да нидер илне яратмый дип әйтмим. Һәм монда менә 100% синең белән риза. Мин килдем, таксига утырасың, әллә нинди исләр килә. Гел кокыралар, Кокыралар, кычкыралар. Ризыклары тәмсез. Ужас булды. Мин анда 2 ай яшәдем, әнигә елап шалтырткан. Гомердә дә елап шалтыртмыйдым әнигә. Әнием дә яшәп булмый икән бу кытышкыч. Хәт иле матур. Алар чыннан да шулай тырыш, ләкин алар ниндидер, чыннан да шопшаклык көчле анда. Һәм аларның менә реклама, социаль рекламасы мәсәлән, зинһар өчен төкермәгез. Зинһар өчен балагызның күтенә штан кидерегез. Син күрмәдеңме анда төпсез штаннар кидерәләр балаларга? Йөреп барада штан салмыйча шүгәри дә төшә. Әле ул асфальтка утыра шәрәп күте белән. Ул бер кайда күчми, итми, ул шундый сәер. Без Макдональдста утыра идек, һәм Макдональдста безнең өстәл буенча менә шулай шундый бала үтеп китте, менә булай алды бездән. Без булай. Бөтен ебеләр күренә. Әлбәттә. Чөнки малай бала әле. Аны кеше аңламый. Шалбарның уртасы юк, менә бу кеше юк. Менә бу җире юк, бөтенләй юк ул менә. Чөнки алар памперс киеп йөрмиләр. Штан бар, ә ул җире юк. Менә гәүрәтләре капланмаган. Һәм шунысы кызык име? Рәсәйне зур дип сөйлибез, без Рәсәйне име? Но Кытайда зур икән. Зур. Шундый зур. Башка ничектер картага караганда алай зур булып тоелмый ул. Барасың 18 сәгать буе 200 км сәгать тизлек белән бара торган поездда име. Беренчедән анда интернет тота, икенчедән берничә сине сөкетми тавышы ишетелми. Шуны тынлыкта син барасың име ул поездда. Һәм пальмалар белән башланган ил ахырдан менә каеннар белән бетә.
Міне бізгенше оңлатмыйлар, жүрмеше, көрмеше сен аны білмейсің екен. Мен де шулай дейм. Менә кешеләр әйтә башлар, менә Авропа шундый, теге бу мондай дип әйтәр. Ләкин берсе дә анда барып карамаган. Менә барып карамыйча син аны белмисең. Әле һәрбер кешенең үзенең тоемлавы, үзенең фикере була. Ул килә, кемгәдер яхшы булып тоела, кемгәдер начар дип тоела. Шуңа күрә мин әйтәм һәр вакыт, син барып кара дип әйтәм. Иә, барып қара обязательно. Чөнки киноларны қарап, мәсәлән, неме, яки ниндидер китапларны оқып, барыбер тулысынча кіріп итмей инде ул, менә барып җитмей. Шул ук Һиндстандан да без бит Һиндстан киноларын карап үскән, неме? Һиндстанга баргачтан андагы төрле милләт яши икән. Менә безнең Рәсәйдәге кебек төрле милләт яши. Без төрле кыяфәттә, алар шул бер кыяфәттә, ләкин милләтләре төрле. Мәсәлән, без якутлар якут кыяфәтендә, башкортларны без таныйбыз. Аларның төрле милләтләре, ләкин йөзләре барысы да бер төрле. Сен алар киемнәрен киюләреннән генә айыра аласың. Без өйрәнгән сари киеп йөргәннәрен генә күреп. Әйе. Мин Италияга баргач та бик аптыраган идем, чөнки итальяннар алар үзләрен, аларны итальян дип кенә әйтмиләр. Менә бу неаполитан. Чөнки ул районыннан. Районыннан, әйе. Шуңа күрә мин аны белгәч шундый кызык тоелган, безне дә шулай әйтсәләр, бу Казаннан шундыйрак берәр сүз булса, әйме? Менә мин сенә үзем кайдар күчеп китсәм, мин гел сөйлим, теге Рәсәйдән әйткәннән соң, мин аңлатырга тырышам, Татарстан регионы бар дип, Татарстаннар арасында анда Russian is not Russian дип аңлатырга кирәк, аңлыйсыңмы? Ну, россиянин не значит русский дигәнне аңлатып, Мин дә шулай эшлим. Төркиядә инде күбрәк аңлыйлар аны, ләкин башка илгә барсаң, бераз теге катмарлырак шундый. Ләкин менә Италия кешесенә аңлатканда ул бик аңлады, аны япон кешесенә аңлаткач ул шундый кызык теге ние булды аның фикере безнең турында. Безнең бит әле грамматикабызда ошаган. Мин аңа нидер сүзләрне дә әйтеп карадым яңгырашын. Аңа бик кызык булды инде татар телен ишетү, аңлау. Кызыксыну бар димәк. Әйе, бик. Чөнки син үзең кызыксынчан. Әйе. Шуңа күрә шундый кешеләр очрый. Мин Һиндстанга барып, Пунджабта яшәгән идем, Пунджаб районында. Һәм анда Пунджаб телен өйрәнә башладым. Миңа әйттеләр, әйе. Нигә син һинд телен өйрәнмисең? Һинд теле ул бөтен Һиндстанда да кулланыла. Нигә син Пунджаб безнекен шоккаталар? Нигә син безнекен өйрәнәсең, диләрме? Әйтәм, юк, мин сезнең районда яшим икән, Пунджаб районында, димәк, мин Пунджабча өйрәнергә тиеш. Дип мәшәшәдем. Һәм шундый шоккаттым, санскрит сүзләре безгә дә кирип калган. Я санскритка кирип калган безнең сүздә. Чөнки анда сабын, сабын, тараф, шулык тараф. Ну, күп мин төшәрәкләрне әйтә тормыйм инде, нәкъ шулык сүзләр. Һәм мин икенче атнаны ук инде аралаша башладым хиндлар белән, Мин бәкилән кызлар, син откуда ты знаешь? Мин откуда әйтәм, не знаю, мин татар сүзләрен кушып сөйләшәм әйтәм. Мин аңладым, кайсы татар сүзләре. Кем уйлаган, Әйе. Мин әйтәм, бу тарафка димдә тарафны күрсәтәм бу әйттем, бу тараф сүзе шул икән, налево, направо шулай аңлата икән, Анда лево, право дигәнне кушмыйм мин. Тараф димдә байттерәм кулым белән. Ул аңлый. Андагы ул тук-тук йөрткән абый апалар, алар инглиз телен белми. Алар инде карт инглиз телен белмиләр. Һәм аларга шулай аралашырга кирәк. Шу хәлдә кызыксынып эшләсәң, өйрәнсәң, ки сине андагы җир кабул итә дигән фикердәмен. Һәм мин шуңа күрә аптырыйм. Менә килеп кайсыдыр җиргә шундагы булган телне өйрәнмәү минем өчен сәер. Шуңа күрә менә безгә Казанга килеп кешеләр, "Зачем мне татарский" дигәннәр мине аптырата. Ничек инде? Син бит тел аша кешенең төп ниен аңлыйсың. Орлыгын дип әйтим шунда. Менә татарның орлыгы ул телендә, минемчә. Тел аша син күп нәрсә белдең. Тукай кешеләр. Менә шуңа күрә телне өйрәнү ул иң беренче чиратта. Это база. База, дөрес, фундамент, база, тел. Поликлиникага кирип китәсең, кайсы китапханәгә, нидер гардеробка кием биргәндә татарча ике сүз әйтәсең икән, бөтен берсе кирәкми. Иң яхшы урынга сине элеп куялар, кулыңнан тотып кайдыр алып баралар. Ул да җитә, әйтәм. Ничек син аңламыйсың? Бер җөмлә белән син үзеңне яраттырасың секундында. Кирәк кешеләрне. Ул кешеләргә кирәк. Шунысы бар, әйе. Менә кара, син әле мин сиздем, күп очракта сиңа режиссерлар бирәләр пластика белән бәйле ниндидер рольләр.
Мин үзем яратам. Ул теге режиссерлар бирүдән дә тормый. Менә соңгы спектакльдә Тукайда мин Айдарның үзеннән сорап йөрдем. Айдар берәр бию булмас микән? Айдар берәр бию куя әле. Шундый шаярып. Әйе. И ул әйткән миңа бу юлы мин хореографны чакыртмадым бит Ләйсән, булмас инде дип җырды дә. Мин теге шаярган сайын аның теге күңеленә кергәндер инде, ул сорады миннән, берәрсе бармысың Казанда син яраткан теге театраль сферада әйбәт булган дип инде. Шуннан соң мин инде шаярып теге беренче күңелгә Марсель килде инде. Марсель белән Маша, алар мәйтәм бик әйбәт эшлиләр. Мин аларны моңда күргәнем бар. Алар былай да теге популяр дип әйтәм инде. Алар хәзерге вакытта агымда. Агымда. Һәм ул шалтыратып карады, аларга вакытыгыз булса дип инде. Алар да туры килде, без дә туры килдек. Марсель килде, Марсельнең үзенең дә Айдар белән эшлисе килгән икән. Әлбәттә, мишә дискән, аның Айдар белән эшлисе килгәндер по-любому. О, була бит ул шулай ниндер энергетический, информационный кешеләрне кушучы ниндер әйбер барлыкка килә дә, бәлки ул мин булгандыр шул очракта, ләкин алар кушылырга тиеш булганнар. Менә шулай алар кушылдылар һәм безнең биюләр барлыкка килде. Һәм минемчә инде шундый әйбәт килеп чыкты дип әйтә алам инде. Ә синең бармы шундый менә башыңда бар бер хатын-кызларны шәйме, тиздән өлкәнәячәкмен? Тиздән түгел инде, мин бит инде хәзер 37 яшьтә. Мин аны кабул итәм һәм саныйм яңа кызыклы этап дип. Чөнки мин хәзер үземне күбрәк ничек дип әйтим инде? Инглизчә яратам мин аны әйтергә. Self-confident. Мин үземне бик теге үземә күбрәк ышанам. Кайдыр мин подкастка барасым килә дип әйтәм һәм мине чакыралар. Чөнки беләсезме кебек. Чөнки мин хәзер анда бит син язуым булды, скрин килде сразу моментта. Берничә секунд мине инде чакырдылар. Чөнки мин үземә шулкадәр хәзер ышанам һәм күп әйберне рәхәтрәк эшлим дип әйтә алам. Яшь чакта алай түгел иде. Бу этап миңа шулкадәр ошый һәм мин аның белән хәзерге вакытта ләззәтләнәсем килә. Минем ничектер 4 елдан 5 елдан нәрсә буласын уйлыйсым килми. Минем хәзерге көндә яшисем килә һәм бүгенге көндә күбрәк эшлисем килә. Менә мин хәзер кәүдә түгел, балам юк. Минем вакытым бар. Миңа шулай биргәннәр. Сиңа бит инде 37 бала табарга кирәк. Аллаһ Тәгалә бирсә, табармын. Ә син шундый фикердәйме? Шундый син үзең адымнар эшләмисең аңа карата. Нишләп? Чөнки мин уйлыйм, насыйп әйбер була. Миңа әби әйткәне бар. Үлем вакытын күчереп була, никах вакытын күчереп булмый. Мин никахсыз, ирсез бала табарга Юк инде, әлбәттә. Мин теләмим дә, тапмыйм да, үзең өчен бала тап диләр. Мин бер кайчан да үзем өчен ниндер кешене үзем өчен табарга җыенам. Аннан стакан белән су китерүче булырга тиеш. Син аннан минем кулер турачак менә булай караваттарында. Кирәк булса. Мин миңа биргән сорауларны әйтеп утырам. Бу минем бу кеше сарказм. Чөнки чыннан да нигәдер бөтен кеше дә, бөтен хатын да ана булгачтын гына хатын була дигән фикерне мин инде бетерәсем килә. Мен сөйләгән бар, Моң театрында булды, ниндидер очрашу, мен анда модератор идем. Анда килде кунаклар һәм Луиза ТНВның алып баручы ахырдан әйтеп битерде ул әйберне, очрашуны. Бүген әниләр көне, бөтен кызларга да әни булуын телим дип битерде ул, име. Әйтәм, буласы килгән кызларга әни булуын телибез. Чөнки бу андый менә чыннан да бала табасым килми дигән фикерне керттермиләр дә башка. Аңлыйсыңмы? Алай уйларга ярамый имеш. Нигәдер? Синең килә инде әлбәттә, име? Минем килә, ләкин әйбәт условияларда һәм әйбәт кешедән. Ә булай булмаса, минем килми. Чөнки мин үземне кимсенгән дип санамыйм ялгызлыгым белән. Ялгызлык дип дә әйтә алмыйм, мин үзем белән бәхетле. Бәлки шуңа күрә син иратны эзләмисеңдер. Әзрәк кенә беренче адым ясарга кирәк. Мин үзем фикеремчә, име, хәзерге вакытта онлайн чорында күп очракта каядыр чыгып, үзеңә куярга кирәк бирем. Мин бүген чыгып, кеше белән танышам дип. Мин дә интроверт синең кебек. Мин танышам, мин бик еш танышам һәм бик еш аралашам. Миңа менә теге тулысынча ошаган. Миңа хәзер бик яшь иратлар карыйлар. Бу бит яхшы. 10 гына яшь түгел, хәзер инде 17 яшькә яшьләр карый башладылар.
Һәм мин бит инде аны бит инде көчләп үземә әйләндерә алмыйм. Аны өйләнәсе килмәлеге. Юк инде. Аны аңа 20, аны өйләнәсе килмик әлбәттә. Әйе. Шуңа күрә мин танышам, мин рәхәт 37-40 аралашам. яшьлек егетләр, гафу итегез, конечно. Алар инде сиңа ошарлык түгел. Ну, әйтәр бит, күбесе аларның хәзер Скуф. Әйе. Мин ялганым ул сүзне әйтергә. Но күбесе аларның скуф чынлап та. Ужас ул. Чөнки нигәдер ул бөтенесен дип әйтә алмыйм. Аларның шәпләре өйләнгән була күбесе. Чөнки әйтәр бит инде Яхшы экземплярларны инде Шинками разбирают дип әйтәр бит инде. Шуннан соң хатын-кыз күбрәк дип әйтим шунда бездә Рәсәйдә. Ул Кытайда башкача менә процент буенча, ләкин миңа Кытай кирәкми. Әйе. Сиңа татар кирәк. Бу синең тобыңда тора инде. Топ, булачын топ 10. Минем киләсе иратым нинди була? Анда тора инде татар сүзе. Татар сүзе я Европалы. Татар я Европалы. Татар телен белү, мөселман булу Миңа сиңа. корейцлар ушый. Корейцлар? Кей-поп. Чөнки алар картайган сайын ямсезләнмиләр. Кем ямсезләнә? Татарлар? Татарлар. Татарлар. Юк инде татарлар түгел, үзен карамаган иратлар. Әйе. Ул любой милләттә булырга мөмкин. Һәр милләттә дә үзен караучы, үзен карамаучы. Итальяннар яхшы карыйлар үзләрен. Итальяннар, Егетләр, анысын беләм мин. Ләкин алар күбесенчә ниләр? Үзләрен ярата торган. Үзләрен түгел, бик күп хатын-кызларны ярата торган. Хатынны гына шундый. түгел, аларда хәтта культура бар. Культура любовница аларның. Полигамн Полигам берне көтәләр. мәхәббәтне алар күбрәк ярата дип әйтәләр инде. Мин үзем татып караганым юк. Ну, безгә туры килми мондай вариант. Юк, мин полигам түгел, мин моногам. Шундый иратны эзлибез. Юк, мен әйдә эшлибез топ ләйсәнгә топ эзлибез. Әйдә, топ эзлибез, әйдә. Димәк, Европалы татар үзен карый торган һәм бер мәхәббәт сине генә яратырга тиеш. Һәм 7 яшьтән дә артыкка яшьрәк булмаган. Димәк, аңа 30 булса ярый. Әйе, 30 әйбәт. 30 әйбәт ярар. Бик яхшы. Яше бар. Тик кыяфәте нинди булырга тиеш? Озынлыгы, биек. Миннән бераз озынрак булса да ярый. Синчә? Мин метр 67. Метр 70-тән әйбәт. Әйе. Чөнки каблук киеп 75-тән. 70 каблук киеп әйе. Тик метр 75 булды бу. Яхшы. Миңа шыйбы. Һәм озынрак. Озынрак, әйе. Озынрак булса ярый. Нәрсә белән шөгыльләнәсең синең менә иратың? Менә иҗади булмаса әйбәтрәк булыр иде. Мин театрда актер, җырчы шундый ират теләмәс идем. Эмиль Талиповның кызы бармы? Ул өйләнгән һәм аның 2 баласы бар. Кемендә буш бар? Юк, миңа Камал. театрдан кирәкми. Минем артист иде, әтиәнем артистлар иде минем. Бәлки безгә кирәктер. Юк, сезгә кирәктер. Менә Ришат. Аларны. Юк, миндә иҗади кеше белән яшәмәсем. Бу минем бик авыр. төгәл формулировка, мин моны беләм. Чөнки беренчедән кирәкмәгән урында трагедия ясап, шуның белән кайгырып, шуннан илһамланып сәхнәгә чыга торган кешеләр булды инде минем. Миңа андый ошамый. Әйе, мин дә андыйларны. Мин хәтта кайбер коллегаларым белән булай да аралаша алмыйм. Алар шул кадәр театрны ярата, чөнки мин ул кадәр фанат буларак яратмыйм. Мин аны шөгыль буларак яратам. Менә сәхнәгә чыгып уяны, ниндер репетицияларны яратам, ләкин менә ниндер шундый тормыш мәгънәсе итеп яратмыйм. Чөнки анда Камалдан эзләмибез инде. Юк. Тинчурында тем более юк. Юк. Мыскыл итеп ташладык. Ярар. Аңлашыл. Нинди соң ярар, бизнесмен буламы, яхтасы булырга тиешме, аның нинди акча эшләргә тиеш ул? Юк, миңа яхталар ук кирәкми, миңа кирәк стабиль акча эшләүче һәм менә эшен югалтып, теге югалып йөрүче түгел. Нинди булса, гел менә предприимчивый дип әйтәләр бит. Менә шундый кеше, ул үзенең булырга мөмкин бизнесы, башка җирдә эшләргә мөмкин, ләкин ул һәр вакытта да ниндидер менә кыю, эшкә кыю кеше булса, миңа бик ошый андый иратлар. Аларның чөнки интеллекты була, алар шундый матур кызык сөйләшәләр синең белән. Мин үзем төрле сфералар белән кызыксынам һәм сөйләшә алам төрле әйберләр турында. Физика турында да, анда. Квантовый тем более. Әйе, квантовый тем более. Бик яратам шундый әйберләр белән кызыксынырга һәм ират та шундый булса, миңа кызык булыр. Таләпләрең көчле, конечно, синең. Көчле, Әйе. Калган кызлар суласа ярый әле. Юк, миңа алай ярамый. Минем бер коллегам бар, бер көнне әйтә. Менә бик күңелсез инде хатын-кызга 40-тан соң ямсызлана ди миңа әйтә.
Шуннан соң Рәхмәт, әйе. Без иратлар, ну безгә бит инде маймылдан бераз матуррак булсаң ярый. Мгм. Мин әйтәм, юк. Хатын кызлар да иратларны кыяфәт өчен дә яраталар, башкасы өчен дә яраталар. Минемчә, менә әйтәр бит хатын кыз белән ират тигезлек дип әйтәр бит, Әйе. теге феминизм кебегрәк инде. Ләкин мин феминизмны алай теге бер үк эштә эшләү, авырлык буенча түгел, ә менә ярату буенча без тигез, без дә яшьләрне яратабыз. Без дә Әйе. матурлыкны яратабыз. Әлбәттә. Менә шуның белән Баштан тигезләнеп. әйтергә кирәк инде моны чыннан да. Әйе. Күбесе бит әйтергә курка һәм шуңа күрә миңа берсендә бер апа театрда әйтә. Ну син бер 50дән узган, хатыны үлгән, шундый берәр иратка кияүгә чыгарсың инде ди. Каргыймы? Мин җыйлап җибәрдем. Ужас, миндә еларым. Мин сугырыйм башта ул хатынга. Мин сукмадым, мин бай җылый башладым. Ул аннары мине тезенә утыртып, "Гафу итәсең, мин бит шаярдым" ди. Бәлки ул чынлап та шаяргандыр, но минем өчен ул шаяр. Юк, инде ул синең бит ачык рана, ничек булай, неважно. Әйе. Вот шу сиңа тоз сипкән булып чыга бит инде шуңа. Әйе. Сен барып уйлап йөрисең инде эштән генә. Син барып әйтсәң дә мин ялгызлыктан курыкмыйм, фәлән-фәлән, ләкин барыбер менә өйгә кайтып көн саен. Менә мин хәзер 1 елдан артык өйгә үземә генә кайтам, алай күптән булганым юк минем. Һәм нәрсә эшләсәң кич белән үзең өчен ашарга пешерәсе килми. Әйе, үзең өчен ашарга пешерәсе килми. Телевизор җибәрәсе килми, берсе карыйсы килми. Ничәгә соң менә шулай сугылып бәрелеп йөри башладым бер мизгел. Анысы безнечә эшләттем мин. Башман дигән уй кертем. Мин ул үземнең яраткан кешем. Әйе, Шулай әйе. дидем дә яши башладым. Нәрсә эшләрем мин яраткан кешем белән хәзер? Булай эшләрем. Әйдә эшлә. Мин дә шулай итәм. Ниме? Әйе, әйе. Һәм курку юк. Әйе, курку юк, ялгызлыктан курку бөтенләй юк. Мин яратам дуслар белән күрешергә. Телим икән? Мин шалтыратам да әйтәм, мин күрешәсем килә. Менә төн уртасында. Минем дус кызым бар, Алена исемле. Ул без шундый якын, мин беркайчан да урыс кызы белән шул кадәр якын булырмын дип ойламаган. Чөнки теге культуралар төрле тыела иде миңа бераз гына. Безне шулай өйрәткәннәр инде, шулай Әйе, шулай тәрбияләгәннәр. өйрәткәннәр. Без бит инде татар мөхитендә үскән балалар. Без аның белән шул кадәр якын. Менә иң якын дустым шул дип әйтә алам мин хәзерге көндә. Әйе, мин аңа шалтыратам, ул баласын ятка йокларга. Ул 37 яшендә тапты менә кызын. Һәм ул кияүгә дә чыкты 36 яшендә. Шулай да Яшь була. җегеткә, аның яшендәге иратка бик матур аларның гаиләләре. Һәм ул мин аңа шалтыратам, әйтәм, минем күрешәсем килә. Ул әйтә, хәзер 15 минут мин чыгам. Баласын йоклата, ире шунда кала. Ире әйтә, конечно, бар дип әйтә. Ул чыга, без кофе эчәргә барабыз. Төнне. Төнге унда. Менә телибез икән, без шунда бер эшлибез. Ул да миңа әйтә, теләгән чагында һәр вакыт әйт. Һәм безнең традиция бар, без йогага икәү йөрибез иртәнге 8дә булай кичкә уянып. Шуннан соң кофе эчәбез, ашыйбыз белән нәрсә тәмләйбезләр. Минемчә, үзеңә рәхәтне син тудыра аласың үзеңдә. Үзең генә барып та мөмкин. Мин кайдыр киләм, мине һәр вакыт күрәләр. Бәхетле булыр өчен ират кирәк түгел булып чыга инде. Бәхетле булыр өчен үзең кирәк беренче чиратта, үзеңне үзең ярату, үзеңне үзең хөрмәт итү һәм комфортта тою. Чөнки безнең бит травмаларыбыз, чөнки теге кеше белән булып та син үзеңне покинуть итеп тоеп була. Менә кеше синең белән, ләкин ул менә китап укып утыра, ул сиңа карамый. Син үзеңне бәхетсез итеп тоярга мөмкин. Үзең белән бәхетле була белсәң, син ират белән дә бәхетле була аласың. Шулай ук киресенчә дә булырга мөмкин. Ират белән бергә булып бәхетсез булырга мөмкин. Син мәхәббәт хисен тойганың бармы соң? Син ул менә шундый ашкында шашып йөреп күп тапкыр. Бер күп тапкыр. Нинди ул Ләйсән мәхәббәт, Ләйсәнең мәхәббәте ул нинди? Нинди хисләр белән? Ялап әйтергә. Дәртле. Дәртле. Сексуаль дидесен, Әйе. страсть. Тәрҗемә итеп торам үзем өчен. Ничек әле? Мин бик дәртле. Мин былай җөрим үзем шундый. Теге елмаем. Мин бик дәртле. Мин шундый испаннар кебек шундый яратам. Конфликт булса шундый. Соңгы мәхәббәте ничек таралаштыгыз, ничек талаштыгызмы, үпкәләштегезме, ничек бетте ул? Мин бер генә түгел инде. Юк, менә соңгысы иң якты мәхәббәтнең вариантын сөйләп күрсәтегез. Күбесе аларның мин әлдә эшлим ул травма өстендә, чөнки минем әти белән әни аерылган.
Шуңа күрә ул травма минем мөнәсәбәтләремә бераз тәэсир итә Сен инде. психолог менән эшлисеңме, эшлим дип сөйлисең? Я өзең эшлисеңме? Юк, психолог белән Психолог, эшлим, психолог белән эшлим һәм шуңа күрә минемчә күпчелек очракта мин үзем китәргә тырыша идем. Избегающий тип личности. Избегающая. Ну, ләкин соңгысында алай булмады. Соңгысында ярты ел элек мин Күптән түгел икән, күптән түгел икән. Күптән түгел, безнең яшь арабыз 17 яшь иде. Кайсыкка? Ул яшьрәге. 17 яшькә. Шуңа күрә мин шундай зур вывод ясадым, инде андый яшьләр миңа кирәкми дип. Шу хәтлек яшәү кирәкми инде. Юк. Сөйләшер сүз дә юк, чынлап әйткәндә. Менә ул ниндер энергия бар. Безнең әйтәбез, подсознательный сойлый дип партнерны. Без хәтта баш белән дә сайламыйбыз аның. Ниндер безнең подсознание бар, ул сойлый кешене һәм мин иң соңгы тапкыр һәм минемчә инде иң соңгы тапкыр мин ниһаять аңладым. Нигә минем барлык булган мөнәсәбәтләрем шулай беткәнен. Менә бу мөнәсәбәтләр, менә бу яратышу миңа шундый зур әйберне ачты. Мин ниһаять аңладым. Нигә мин китәсеңме? Әти, әни бит минем артистлар. Алар мине һәр вакыт ялгызымны калдырып китәләр. 5 яшькә кадәр баланы озак вакытка калдырып китәргә ярамый икән. Это травма покинутого дип әйтәләр инде. Иң зур травмаларның берсе 0 яшь. Мине бер кеше яратмый, мине бер кеше сайламый. Мине бер кеше дә сайламый. Һәм ул шундый нигә китерә? Созависимый дип әйтәләр инде. Созависимый мөнәсәбәтләргә китерә һәм шуңа күрә алар булмасын өчен именно шул травма белән эшләргә кирәк. Менә шушы мөнәсәбәтләрдән соң мин шул травма белән ниһаять эшләдем. Авыр булдымы? Авыр, авыр. Ничек чыга ул? Ничек психологка ничек чыгардыгыз сез аны ул моментны? Ничек аңлаттыгыз? Син сөйләп утырасың инде, ул сиңа әйтә, булай булмадымы, булай булдымы дип син аны Бар әле шундый әйтәләр аны бөтен кешегә дә әйтмәм, шундый секретик. Бар шундый корневая диләрме аны, основная травма диләрме, ул вообще карында да мөмкин булырга. Карында менә бер нәрсә әйткән булырга мөмкин әтиянең берсе. Менә сиңа карата, бер-берсенә каратамы? Шундый менә әлегә кирәкми иде, әлегә иртәрәк, безгә бала әле кирәкми иде. Шундый бер нәрсә әйтсә, мин теге нәрсә әйткәннәрне әйтеп тормыйм инде. Шундый берәр ялгыш сүз дә әйтелсә, бала шуннан бирле тугачтан үзенең кирәклеген бөтен кешегә исбат итәргә тырыша. Мин кирәк. Һәм шуңа күрә ул әйтәләр бит инде шундый бөтен җирдә шундый успешный, шундый яркий кешеләр булалар алар. Чөнки бөтен кешегә дә алар кирәклекләрен исбат итәргә тырыша. Без ишеткән бер видео эләккән миңа. Билгеле шәхесләр, алар барсы травмалы шәхесләр, әлбәттә шуңа күрә Һәм шуңа күрә мин психолог белән сөйләштем моның турында. Ул шундый бераз теге без 1-2 сессия ясап алдык. Шуннан соң без расстановка ясадык. Ул расстановщик, мин бардым расстановкада. И анда расстановкада мин әни ролендә идем. Юк, әни шәхсе белән эшләдем. Бер кыз торды әни булып, мин үзем һәм мин иң кичкенә чактан, иң зур чагыма кадәр үстем инде шунда сөйләшеп әни белән. Шундыйрак расстановка. Мин бу практиканы бик күп кешегә тәкъдим итәргә эшләп алырга. Мин аны эшләгәнем бар. Бик шәп. Кеше аны сәерсенергә мөмкин, чөнки син ул теманы белмичек бүлмәгә кирип килсәң, монда 4 шашкан кеше нәрсәдер эшли дигән фикергә килергә. Ләкин син артистка, артистлар рольгә керә ала. Син тиз син open mind, синең фикер йөртүең ачык. Калганнары уңышылмаган булырга мөмкин. Бу бик кызык, чөнки чыннан да күп очракта, менә мин әйтәм, минем көндә булганда, анда ул кыз әйтте, безне бер каяда өйрәтмәделәр, ничек балаларны яратырга. Мин ничек ярата алдым, шулай яраттым дим. Шулай. Әлбәттә әйтәләр, син әниеңне үзең бала тапсаң гына аңлый башлыйсың дип әйтәләр. Мин гомумән авылга кайтам да, әби белән, әни белән, апай белән торабыз без анда. Әнинең бер туган апасы бар. Алар 4 кыз. Берсе әби белән бик яшь тора инде. Алар белән бергә торам һәм мин күрәм аларның мөнәсәбәтләрен һәм аңлыйм, нигә минем әнием шундый әни булган.
Һәм неге минем әбием неге шундый әни булган. Һәм син аны аңлыйсың да, ул хәтта күңел тула. Кешенең үзенә менә моның хәтлек кенә дә мәхәббәт бирмәгәннәр. Шуңа күрә ул бирә дә алмый калган Бирә кешегә. дә алмый, ала да алмый. Син аны кочаклыйсың, мин әбиемне кочаклыйм, менә булаймы? Һәм ул 3 секунд тора да, эс диye de чыгып китә минем кочактан. Чөнки аларга бирмәгәннәр. Каян аларның алу сәләте дә, бирү сәләте дә булсын. Аларда юк ул. Мин алардан хәтта жәллим. Минем аларның барысына менә булай кочаклап иркәлисем килә һәрберсен. Ничә тәсгә аларны бит бу яшьтә психологка җибәреп булмый. Юк. Алар шулай яшәп калалар булып чыга Алар инде. үзгәрмиләр дә. Аларның зур теләкләре булмаса, кешенең үз теләге бар икән, ул 80 яшьтә дә үзгәрергә мөмкин. Минем психологым бик кызык шундый фикер әйтә. Никогда не поздно умереть другим человеком. Шуңа күрә минемчә ул мөмкин, ләкин кеше үзе әзер булырга һәм теләргә тиеш. Ул инде иң авыры. Син бит инде ул кадәр зур авырлыкны һәм авыртуны тыярга теләмисең. Мин психологка бер тапкырна барганым бар. Мин сөйләгән инде подкастта. Һәм мин бүтән бармаячакмын ди, мин көчем юк. Мин әлегә көчем юк аның белән. Шул хәтле көчле булырга кирәк, анда кирип китүгә. Мин әле әзер түгел. Менә шундый кечкенә кыска гына практикаларга йөри алам мин. Ниндидер тренинглар булырга мөмкин ул, ниндидер медитация үзендә кайнап алу. Ләкин күпкә тет специалист белән эшләү әлегә минем өчен сөйли миңа син сөйлисең. Һәм мин аңлыйм, 1 елдан соң Ләйсән икенче булачак. Ләйсән үсәчәк, көчле, чөнки ул эшли үзе белән. Мин кызыгам да бара да алмыйм әлегә. Сокланам. Ул иң кызыгы, син языласың. Бер атна алдан, әйме? Көне килеп җиткәндә син шундый фикер туа. Юк бит инде минем бернәрсә дә юк бит инде сөйләшерлек. Барысы да әйбәт бит инде. Психика шул кадәр кача ул темалардан. Хәтта сиңа рәхәт булып китә башлый. Минем бер проблемам да юк. Менә шундый була. Көне килеп җиткәндә бер проблема да юк кебек. Шул кадәр безнең тәнебез, акылыбыз безне саклауга корылган. Авыртудан, ниндидер начарлыктан без хәтта үзебезне рәхәт итеп туя алабыз шундый авырту алдыннан, куркудан. Менә шул уйлар белән уйланып йөрмәгән кешеләрнең янында бар ишен дийме? Теге старый закалки диләр инде. Аларга белән аралашу нинди уза синең? Син аларны түземлеме син яки Менә бик озак эшләсәң, үз өстеңдә психологлар белән эшләсәң, син инде кабул итә башлыйсың кешеләрнең ничек бар шулай. Иң беренче барган вакытта син барысын да өйрәтергә телисең. Бар, шулай эшлә, тегеләй эшлә дип әйтәсе килә. Ләкин үзең күбрәк эшләгән саен син кешеләрне ничек бар шулай кабул итәсең. Ул менә шулай икән хәзерге көндә. Мин аның белән аралаша алам икән, менә шулай булырга тиеш. Һәрбер кешенең фикере бер төрле булырга тиеш түгел. Булмаячак та бер кайчан да. Ул яшьлекнең шундый бер әйбере бар, ул революцион дип әйтәләр инде яшьлек. Ләкин яшь бара-бара һәм психологка йөри, син кешеләрне ничек бар шулай кабул итә башлыйсың икән. Минемчә ул бирешү форматы. Бирешү түгел. Син фикерне үзгәртә алмыйсың, кешене ничектер Тәрбияли алмыйсың. тәрбияләп. Син бит олы кешене, үзеңнән олы кешене тәрбиялый алмыйсың. Менә мәсәлән Фәрит абыйны сез әйтмешләйме? Менә Фәрит абыйны булай итәргә ярамый дип тәрбиялый алмыйсың. Ләкин үзеңнең мөнәсәбәтең белән менә күп кызлар минем белән аралашучы, күбесе я психологка йөриләр, я үз эшләрендә эшли башлыйлар, минем белән аралашып кына. Мин аларга бернинди дә киңәш бирмим. Бар дип. Әйе. Алар үзләре күрә. Чөнки алар күрә дә син үзгәрешләреңне. Әйе, менә шулай кирәк ул. Син кемнедер өйрәтеп, аның белән конфликтка кирип, кыстап алай булмый ул. Менә нинди адым ясап була? Син хәтерлисеңме, беренче тапкыр кайчан бардың син һәм нинди посыл белән һәм нәрсә булды син этәргеч, соңгы этәргеч мисәл? Мин аны әйтә алмыйм, потому что Әйтергә чөнки ул бик авыр ситуация булды минем тормышта. Миңа 29 яшь иде. Мин тагын шундый мөнәсәбәтләрдә булдым. Һәм анда бик начар ситуация булды. Һәм ул мине шул кадәр сындырды. Мин аңладым, мин психологка бармасам, мин Син йөреп чыга алмыйм дип аңладың дийме? Мин хәтта уйладым, бәлки җитәр. Китергә дип уйладыңмы?
Шундай уйлар да бар эми. Ие. Демек, шундай уйлар болса, специалистка туп-тур барга керек. Ие. Андыга жеткирмеске керек. Андай инде бик авыр. Кайнатма. Так, кара, биздин симит кара битирмен, сен бир тапкырда биздин подкасттын мен сенден гафу итем, аның үчүн албетте. Жырлыйбыз беле? Албетте жырлыйбыз. Мен жырлый белмим. Фәрит әйтмешли мен жырлыйм. Монда рубрика бар. Ул рубрика бик шәп, мен аны яратам, син дә аны яратачаксың дип уйлыйм. Ул да булса юрау рубрикасы. Ярар. Яратасың юрарга? Ие. Эме? Ничек юрыйсың син өзүң? Тормышта. Мин хәтта төшләр күрәм. Ялар шынга аша. Менә бит. Ие. Чөнки космос белән ниндидер бар синең монда бәйләме. Бер шиксез. Без бит бу подкастны Ями Music белән эшлибез име? Ие. Берлектә. Һәм юрауны Ильяс Гафаров үзе уйлап тапты. Мин сиңа 5 төрле җыр бирәм име сайларга, син берсен сайлап аласың да. Һәм минутын, секундын сайлап алгачтын, без андагы булган сүзләрне тыңлыйбыз. Ярар. Ие, ләкин безгә сорау кирәк. Нинди сорауга безгә җавап бирәчәк менә җыр? Мин хыялымдагы театрда уйнаячакмы, юкмы? Синең хыялың бар неме? Нинди театрда уйнау? Ләкин әйтмим нинди. Камал театрының яңа бинасы түгел инде. Юк. Аңлашылды. Рәсәйдә дә түгел. Аңлашылды. Так, сайлап алабыз җыр. Безнең йөрәк Уртик белән Зуля. Минем дөньяда Зуля. Табигать көтә кайнар төркеме. Ходаем Тараф белән Элина. Бу сүзне мин укый да алмыйм. Микросхемалар. Тараф белән Элина. Эпипе гауга. Кайсы җыр сиңа күбрәк ятышлы? Гауга. Гауга эпипене сөйләйбез, име? Эпипене сөйләйбез да, ул да булса 3 минутта 30 секунд. Кайсы секундыннан тыңлыйбыз? 1:52. 1:52. Так. Лейсен үзенең хыялында булган театрда уйнар микән? Тыңлыйбыз. Bulaha kırıtkar, ebi mantur, ebi yemsiz, edebi dilde, ebi edepsiz, ebi memli mekeyler, ebi mırlı cezası şeyler, ebi şayan, ebi kırız, ebi bütün yağının ülgürgen kız, bulduklu kız. Taşlı. Була дигән сүз. Әйе. Менә бу җырны сиңа ятларга кирәк, һәм дә эпипе урынына Лейсән дип куярга кирәк. Һәм Әйе. Лейсән дип җырларга кирәк. Менә син шундый Лейсән шаян, булдырган кыз. булдыклы, әйе, булдырган кыз. Супер, миңа ошады бу. Рәхмәт Оскарга, бу Оскарның сүзләре дип уйлыйм мин. Әйе. Шуңа күрә. Мин Оскарны беләм. Әйме? Менә вот так вот юрадык без аның җырыннан. Бик зур рәхмәт килгәнеңә. Мин беләсең, мин шуга дип әйтеп куясы килә име ул сүзне мат белән. Охуенная син, оказывается. Да, рәхмәт. Шундый рәхәт булды синең белән, шундый күңелле, тагын килерсең дигән өметтә. Кайнатма.